Исәнмесез, укучылар. Бүгенге дәрестә Рим Республикасының төзелеше турында сөйләшербез. Теманы өйрәнгәндә түбәндәге бүлекләргә тукталабыз. Консуллар сайлап алу һәм кануннар кабул итү, Сенат һәм Римда аның роле, Рим гаскәре. 200 елга сузылган көрәш нәтиҗәсендә плебейлар Римның тулы хокуклы гражданнары булуга ирешкәннәр. Консулларны һәм башка җаваплы кешеләрне хәзер патрициялар арасыннан да, плебейлар арасыннан да сайлаганнар. Укучылар, кемнәр булган соң алар, патрициялар һәм плебейлар? Әйдәгез, аңлатмаларын карап китик. Патрициялар Римга нигез салучыларның варислары. Плебейлар Римга Италиянең башка өлкәләреннән күчеп килүчеләр. Плебейлар патрициялар белән бергә законнар кабул итәләр. Араларында ярлылар күп булган плебейлар өчен безнең эрага кадәр 326 елда бурыч куллыгын бетерү аеруча зур әһәмияткә ия була. Ел сайын җәйге матур таңнарның берсендә Рим гражданнары шәһәр диварлары артындагы киң мәйданда Марс кырына җыелганнар. Тибрның биек ярларына кызыл әләм җилфердәп торган. Ул Римга читтән бернинди дә басып алу куркынычы янамавын белдергән. Шәһәр капкаларыннан консул чыкканы күренгән. Аны 12 электр зата килгән. Электр сакчы дигәнне аңлаткан. Быргы тавышы яңгыраган. Кахиннар аллаларның курбаннары мәрхәмәт белән кабул итүләре турында белдергәннәр. Киләсе елга консуллар сайлау шулай башланган. Һәр гражданга үзе тавыш бирергә тиешле кешенең исемен язар өчен махсус такта бирелгән. Тавыш бирүче тар басмалар аша үткәндә ул такталарны махсус кәрзингә ташлаган. Тавышларны санагач, яңадан быргы уйнаган. Җиңүчеләрнең исемнәре игълан ителгән. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз, кемнәр консул булып сайлана алган соң? Бай кешедә, ярлы гражданнарда консул булып сайлана алган. Әмма Римда дәүләт эшләрен башкарган өчен хезмәт хакы түләмәгәннәр. Шуңа күрә гадәттә бай патриций һәм плебейлар гына консул була алган. Алар чиратлашып халык җыелышында рәислек иткәннәр. Гаскәр туплаганнар, яңа законнар игълан иткәннәр. Аларның һәр берсе икенчесенең карарын юкка чыгара алган. Шуңа күрә алар һәр вакыт үзара килешеп эшләргә тиеш булганнар. Сугыш вакытында консулларның берсе гадәттә Римда калган, икенчесе походка киткән. Әгәр куркыныч зур икән, сугышта икесе дә катнашканнар. Бу очракта алар көн сайын алмашып, чиратлашып командалык иткәннәр. Халык трибуннарын сайлау һәм кануннар кабул итү өчен римлылар еш кына шәһәрнең үзәк мәйданына форумга җыйналганнар. Җыелышта яңа кануннар тәкъдим итеп, бары тик җаваплы кешеләр, консуллар, халык трибуннары гына чыгыш ясый алган. Калган гражданнар фикер алышмыйча гына бу законны яклап яки каршы чыгып тавыш биргәннәр. Ләкин халык трибуннарының берсе, әгәр тәкъдим ителгән канунны зарарлы дип санаса, тавыш бирүне тыя алган. Плебейлар һәм патрициялар арасында барган көрәш нәтиҗәсендә Сенатка сайлауда да үзгәрешләр килеп чыккан. Аңа бернинди сайлауларсыз элеккеге консуллар, халык трибуннары һәм башка җаваплы кешеләр эләккән. Алар барысы да гомер буе Сенат әгъзасы булганнар. Сенат барлыгы 300 кешедән торган һәм гаять зур хакимияткә ия булган. Казна белән идарә иткән, сугыш алып бару планнарын кырган, башка дәүләтләр белән сөйләшүләр алып барган. Римда судьялар бары тик сенаторлар була алган. Сенат үз эшләре хакында беркем алдында да җавап тотмаган һәм ялгыш карарлары өчен җавап бирмәгән. Гадәттә, Сенат утырышларын консул алып барган. Фикер алышулар вакытында ул күпчелек сенаторлар хуплаган фикергә, алар белән килешмәсә дә, бик сирәк каршы чыккан. Чөнки 1 ел үткәч, үзе дә сенаторга әйләнәчәген һәм гомерлек сенатор булачагын белгән.
Үзләренә каршы чыккан өчен башка сенаторлар аны бер кайчанда гафу итмәячәген аңлаган. Туктаусыз сугышлар нәтиҗәсендә римлылар легионнарга бүленгән. Зур һәм сугышчан гаскәр булдырганнар. Сугышчы легионерлар күбесенчә игенчеләрдән торган. Җир булмаган ярлыларны хәрби хезмәткә алганнар. Легионнар һәр кайсы 10 отрядтан торган 3 саф булып төзелгәннәр. Беренче сафта хәрби хезмәткә чакырылу яшендәге егетләр, икенчесендә өлкәнрәк һәм көчлерәкләре, өченчесендә иң ышанычлы, сугышларда чаныккан солдатлар баскан. Аларның күбесенең инде чәчләренә чал кергән, йөзләрендә яра эзләре күренеп торган. Сугышны беренче булып җиңел коралланган сугышчылар башлаган. Аннан соң сугышка беренче линия отрядлары кергән. Әгәр консул аларның дошманын җиңә алмаячагын күрсә, икенче сафтагы отрядлар арасында чигенергә боерган. Сугышка шушы отрядлар кергән. Әгәр дә инде алар да уңышка ирешә алмаса, бер артлы 3нче сафка чигенгәннәр. Монысындагы сугышчылар чигенүчеләрне үз араларына кертеп, тагы да тыгызланып басканнар. Һәм тоташ стена булып дошман өстенә ябырылганнар. Бу дошман өчен иң куркынычлы булып чыккан, дип язган Рим тарихчысы Тит Ливий. Чөнки алар чигенүчеләрне куабыз дип уйлаганнар, каршыларына кинәт кенә яңа элеккедән дә зуррак саф калкып чыгуын күргәч, югалып калганнар. Кул сугышларында легионерларның кыска кылычлары куркыныч коралга әверелгән. Сугыш вакытында җәяүлеләрне фалангыдан атлы гаскәр саклаган. Җиңә башлагач, ул качып баручы дошманны эзәрлекләгән. Яуда бер генә төнгә тукталганда да римлылар ныгытылган лагерь корганнар. Ул һәр вакыт бер план буенча 4 почмак рәвешендә төзелгән. Сугышчылар коралларын салып лагерь тирәли чокыр казыганнар. Туфракны өеп, аны казыклар белән ныгытканнар. Аннары гаскәр башлыгы чатырын һәм сугышчыларның чатырын кырганнар. Лагерь ял итүче гаскәр өчен ышанычлы ныгытмага әверелгән. Көтелмәгән тревога вакытында да ыгы-зыгы килеп чыкмаган. Һәр сугышчы үзенә нәрсә эшләргә кирәклеген белеп торган. Рим армиясе дисциплиналы булуы белән дан казанган. Әгәр хәрби часть куркаклык күрсәтсә, аның сугышчыларын түзеп бастырганнар да һәр 10нчы сугышчыны җәзага тартканнар. Әгәр сакчы үз постында йокыга китсә, аны ташлар белән бәреп үтергәннәр. Сугышта батырлык күрсәтүчеләргә табышны күбрәк биргәннәр. Мактаулы корал белән бүләкләгәннәр. Дошман ныгытмасының диварына беренче булып күтәрелгән кешегә тиешле дивар рәсеме төшерелгән такыя биргәннәр. Укучылар, Рим Республикасы төзелеше темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.